Менә бит инде ул җәяү барасы була, яме Кремльгә кадәр гармон күтәреп, бигрәк тә сез операциядән икәнлеген белә торып, ул милләт өчен сәламәтлекне икенче планга кую булмыймы? Беләсме? Менә сүздә юк. Аякка бик зур нагрузка була, чөнки минем бит инде менә тос сиякне ватып алып, менә аякка куйдылар. Бүгенге көндә әле монда кергәндә генә итекне салдым. Әгәр дә авыррак булса, итекне киясе була инде. Ул инде тик атлаганда, йөргәндә күренмәс. Артык нагрузка булса инде. Карый менә әкрен генә үземнекендә репетициясын йөреп карыйм, итеп карыйм. Но була шундый вакыт, менә үзебезнең милләтебез өчен, шушы менә жанны куер өчен дип әйтим, сез бит инде беләсез, мин булай да бик эмоциональ, мин милләт өчен жанны бирә торган кеше һәм теге авырса да түзеп барачакмын. Елмаеп түзеп барачакмын. Менә шу. Анда бит таш юлдан барасы әле. Авырдыңмы шул операция ясаганда? Или сизмәдеңме наркозды? Операциядан соң сиздем, авыртайын, ничек тас яң батып алсыннар әле бу битендә. Шуңа 2 сәгать операция барды. Наркоз белән куйдылар. Монда Татарстанда алмадылар, берсен әйткәндә. Чөнки операция җиңелдән түгел. Әгәр дә ярты елдан килмәгән булсам, менә моннан аяк сынайды һәм теге аякны кисәләр иде. Менә шундый чарага барып җиткән идек. Чөнки миңа 5 ел элек больницаның исемен әйтмим. Бер доктор әйтте, бу синең табигый аягыңда тишек. Шул тишек, әгәр сине борчымаса, авыртып бирсә, тимәде. 5 ел шундый үрсәтмешле адский боль белән биеп бирдем. Атлап, мин дә яра, мин әйтәм, ул димәк шулай дип, соңгысында түзәлмәдем, барып тикшергәч, миңа әйттеләр, бу синең киста ди. Кичкенә вакытта аякны катыгына бәргән булганмын. Мин инде истә мотоциклда бик катыгына егылган идем. Аннары ат арбасы минем аяктан үткән, менә кайсын әйтә алмыйм инде. Була бит инде балачак, уйныйбыз, шаярабыз, егылып төшүләр, бәрүләр дигәндәй. Менә шунда шушы нидә прямо трещина тора. Шул трещина ничә ел слабина биреп инде. Әкрен генә киста бар килгән. Хәзер Аллага шөкер. О, әлхәмдүлилләህ, шөкер бетмәй бирә. Фирус, менә как тик кеше буларак дип әйтим мен, менә шушыны кичергән кеше буларак менә нәрсә киңәш итәр идең кешеләргә, менә балаларында шундай егыр булмас өчен нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Менә беләсезме, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк икән? Менә бала чакта нинди генә сугулар, нинди генә бәрелүләр булса, иң беренче төрки больницага барып тикшерергә кирәк. Аны кем белгән? Аны каян беләсең, теге аякта шундый нәрсә булыр дип, кичкенә вакыттан бит әле ул. Шуңа күрә теге китеп бала китеп җыгылсамы, ничектер, нәрсә генә булса да бар тикшерергә кирәк. Без бит теге килеп терелгәч кенә тикшерәбез. Ул балага гына түгел, гомумән кешегә ел сайын, хотя бы ярты елга берме, елна берме без бөтенләй тикшерергә тиеш. Онкология, ансы-монсы, тигесе-монсы дигәндәй. Хәзер бит коронавирус белән эшләп чыктык. Аның битендә хәзер бары анардан соң теге рәхәт түгел, җырлаганда бары сиздерә, теге сугыш алганда тамакны кичертерә. Ниләре әзрәк калды, подароклар, әлбәттә алда яшибез, кем белгән. Тагын җирләсәк, теге менә җырчы теге Максим кызыбыз бит инде чыкты, бик ябыккан 30-35 килограмм диделәр. Әле анага җырларга ярамый да ярамый, чөнки аны кәсепсез күз алдыга китерегез. Анарга еллар кирәк бит. Шуңа күрә бүгенге көндә шушы операциягә кергәндә инде бар нәрсәне үлчәүгә саласың барыбер. Теге аппак халат кигезгәч, теге исәнлеккә бер дә җитмәй. Менә укучылар нәрсәләр дип әйттеләр соң, нәрсә күңелдә калды, нәрсәләр дип күңелгә тигән әйберләр язучылар булмадымы, җүнсез сүзләр. Әйттеләр инде, баю җиткән, Германиягә барган, нигә безнең Татарстанда син бит патриот кеше, Татарстанда ясатмадың дип. Беләсезме? Мин хәзер андый негатив комментарийларга исем китми. Мин карашым да үзгәрде ахыр инде, әллә акылда керәмәсен. Язсыннар, алар язганга мин шатланам, үз эшемне дәвам итәм, шуңа күрә инде. Шулай да кай вакытларда бит син ниндидер теге кай вакыт хәтта сүгенеп тә җавап биреп куя. Менә күптән сүгенгән дә юк, күптән начар җавап та язган юк. Беләсезме, минем яктан җүләрлек ул.
кімгедір жауап беру. Алар бітінде специально теге мені спровоцирователер әй. Шуңа көре артистлар арасында да алар көп теге гади теге инстабитте отырышлар да бек көп, нервыға тиюшлер да бек көп. Анда алай да ярамый, балай да ярамый. Бары бір фото қойсаң да начар комментарий да бар. Шуңа да ол керек. Ансыз болмайды. Алар болмаса мен бит алға бара алмаймын. Кем бойынша сұраулар ма? Міне эмоциональ яқтан нешек кешіртігіз шушы моментін ол бітінде? Нәрсе айтайын ма? Нешек Бек ауыр. Бек ауыр, шеки мен больницада жатқан жоқ. Мен кішкене уақытта бір 4-ші класстан грыжық операция болған. Мен бек ауыр кешірдім. Мен ойлап қойдым. Так, мен айтам, ертіні салдық. Яғни мен айтам, тірлі малларға мен айтам, туғыз өгізіні бұдайлар қойды. Мен айтам, туғанларым міне білесіз мен нешіктер не болды. Уже операцияға бір күн қалдыш, мен біттіне жықлай алмадым. Гел мәрхум әтейім көз алдыма келіп баса, мәрхум бабай, ауилар. Мен айтам, балар мен ап кетелер мекен, кетем мекен, нешіктер міне шундайрақ келіне. Бірде міне әйтесі келе, інікешке смс жазасы келе, телефон алдымда. Інім мен айтам, андай-мандай хәл болса, менің ғайлемді ташлама деп те әйтесі келді. Қатынға жазасы келе, моторы мен айтам. Міне түрлі нәрселер, міне башқа неткеш, онлары бітәлі теге ертен кірді, бетінде біраш теге қалатын кигізді. Бір мәні яра кигізді. Аяғымдағы жынымды кіре башады. Қазір тағын зағын естіп башадым. Бәтеш меттім, мұндан да мұнаңына бет операция меттім. Сің аяғына кекселер, әлі нәрселер міне. Шуай көре, теге менің бісін не болды енді, теге бір. Теге ауыр болды эмоциональ яқтан, но зато қазір рәхат. Мен көзіні ашуға, менің де уже нені уколын салып, екегіне газовыйны исінетті де, жықлап, көзіні ашуға, я живой, анда мені кім аңнасын енді әймін, я живой, мен етем. Хәм сразу алып кірпіттер бөлмеге, әзгіна су ішерділер, хәм бір ярты сағаттан теге уже, теге видеолар жібердім, енді фотолар жібердім. Шуан көре көзіні ашуға там бір қат инандым, тұрмыш матур, тұрмыш рәхәт, міне исәнліктен де қадірлер нәрсе юк. Біз мен аны бұлай да білемейді, но бұл тағында раслады деп етесі келейді. Теге неміс кішісі тіліне білмей, ялғыш айтқан болып аяқны кесіп атмағайлар деп қорықтыңыз. Yok енді бәлкім теге мен ағын айтмейлердір. Әлбетте бір әйбет ойлана алмайым. Бір әйбет ойлана алмайым. Әгер теге мен өзімнен кіші, әгер менің теге достым білен барған болсам, мәне анарға шындай пресам, менің коллектив мінегіне берейім, нәрсе мұнда дұқым өліп ятасың дейм. Мәне теге, менің де дегенде, ауыр болды, но мен аны бір күнге де көрсетмедім. Гайлеге де көрсетмедім, но алар білейін де теге, нешік білмесім ол дегенде. Главный қа бітін әйбет, теге неше ел үйеліп келген түйір, Аның üstüne eğildi Psi, aның üstüne eğildi Başkırtıstan, aның üstüne eğildi Ansı, Mansı, Tigisi, Mansı, mene bir mezgilde gözümün aşıға bitti de жоқ aldı da. Бір-бірге de isim gitmiyor. Честно, benim alda gaile, группа, тамашашы, яңа жырлар, яңа энергия, теге элекеге теге звер, элекеге Фирдус қайтты қазір, мene теге элекеге приколист деп айтыңыз, теге, мene шулай рагит. Жүлер Фирдус қайтты қазір. Жүлерлер нәсі келе Мат теге шайарасы келе, шол вакытта акыллы сөздер серisi келе, жырлысы келе, бейісі келе, яшisi келе, нешіктер мені уже башқа шарық. Анары иіме қойттым да енді, салған иімді қарап отырғаш, әрбір бүренесін шықлап отырым еттім. Қора, неужели мен еттім, мен мұны салдым. Теге квадрлі. Мені дата көз, мен әрбір ейбірге квадр барлыққа келе. Біздің бе бүгінгі күнде барымыздың проблема квадр ек. Шол? Мені қойтқаш, балаларыңызны көргеш, қатыныңызны көргешінде хис болды. Жылада енді видеолар бар, қатын білен көріштікті. Менің қатын резидан бітіл көрсетмей. Но бір жылға қатын саны тұтатып болмай. Шолай бір кішақлада да резкі кетті. Анары керектілік кішақлада да екі бізде жылға қатындық. Менің ең ауыр болғаны, мына үйден шығып кеттім бетінде кішкенесі әтей, сен қоя барасың, мені шында тиілді.
Хәзер ярар, мәтәм, улым мәтәм эшкә генә барып кайтам. Ярар булар затлар бит инде, группа затта. Хәзер икенче көн Мәскәүдә кундым да бит инде Германиягә чыга. Хәзер басып торам, 1 сәгать икән, сәгать ярым китергән иде Мәскәүдә. Миңа хатын рәсем җибәрә малайның әти люблю дигән, зур малай. Менә монда килеп тиерелде. Малай күздән яшьләр атылды. Ни ашый алмыйм, ашарга сакат, ни ашый алмыйм, ни эчә алмыйм. Менә шулай шул килеш калды. Менә шулай тоттым, менә Германиягә кадәр менә шулай бардым. Менә акылга килә генә алмыйм, менә ул кеше бәлкем күз яше чыгарып бер акырып җылаган булса, ул тынычланган да булыр. Анда теге аэропортта теге ни итәлмим, все теге менә тыя алмыйм үземне. Шул хәлем авыр булды. Аннары группа каршы алды бит инде. Менә нәрсәне аңладым. Минем преданный группа миңа шул хәтле преданный икән. Семьям, дусларым, яниләр икенче көнне килеп җиттеләр. Яни инде ул операция алдына тыңган җыларга баштан аларга мәзәк булды бит инде. Янигә ул теге мин теге гел шаярып йөргән кеше, әле бит әле камаз батайлар бушатып фәлән тигесе монсы тигеләй булай монда. Һәм минем больницка бару янигә нык авыр булды теге. Барып бит менә теге активист кешене теге гел шаярып теге гел кешене, ну теге гел нитеп йөргән кешене теге активист кешене больниста күрү мәзәк бит ул нәрсә дисәгез авыр бит инде шулай бит. Шулай күрә апа да уңайсызланды инде. Хәзер Аллага шөкер. Все бөтенесе артта, шунда калсын, бөтен әйбер. Фирдус, сен елаган бармы? Бар. Кайчан? Соңгы тапкыр. Мин җыласам, рәхәтләнеп бер үзем калам. Һәм бөтен эмоцияны рәхәтләнеп от души бер елыйм. Җыласам озак җылыйм, 1-2 сәгать. Үземнең җырларымны кабызам да. Һәм аннан соң дальше китәм. Кеше алдында ниткән юк. Ну, сәхнә алдында иногда чыга. Сәхнәдә концертта теге нидә инде. Ул шул күңелгә тиядер инде. Әти темасы, әни темасы, теге ялгыз торна бигрәк тә бит инде бәгырне теле. Шулай күрә, андай эшләр бар. Кайчан соңгы тапкыр әйтергә ярыймы? Сер булмаса. Кайткач, семьяны күреш. Һәм тагын кеше кадере буенча әйткән менә Фирдус, бездә бит инде еш менә шул хакта сүз чыга, менә соңгы тапкыр ул хакта сүз чыкты. Рәшит Шампайны җирләгәндә, аңа кадәр менә инде теге Илфат Абдрахмановны җирләгәндә булган иде. Менә шул турыда син дә әйттең, менә кеше кадерен менә кадерләр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Икенче яктан шундый теге сорау туа, менә кешене ана гаиләсе кадерләргә тиеш дигән әйбер туа инде. Шундый сүз әйтүчеләр дә бар. Кадерләп нишләтергә инде аны һәр кеше кадерле дип әйтүчеләр бар. Теге икенче яктан менә артист кешеләр алып бит безнең милләтнең дә күрсәткече. Менә нишләргә кирәк? Без нишләргә тиеш сезнең фикерчә кешене кадерләр өчен? Ну, безнең бит инде Шамкай авыебыз 30 ел театрда эшләгән, театр Камалда күпме кешен куйган бит инде бит. Татар милләтенә дә күпме барыбер теге күренекле кеше бит инде. Ну, аны шулай озату, дөресен әйткәндә, минем өчен бик мәзәк булды. Бик мәзәк булды. Ничектер аңламыйча да калдым. Монда теге безне сөйләгән булалар. Теге театр минем өчен бит инде ул һәр вакытта да үрнәк. Һәм кайчан алар шундый адым ясый, мин аларны аңламыйм кая вакыт. Менә үзләренең теге геройларын шулай күмү ул миңа җитсә, ну, матур түгел инде. Дин буенча инде, дин буенча тыныч кына тиз генә күмсәң, дин буенча тыныч кына тиз генә күмәргә кирәк. Бит инде менә зур шәхесләрне никтер менә берсен алай күмәләр, берсен булай, шуннан да сорау туа бит инде, менә ник алай. Мин әйтәлмим инде, белмим аларның нигә килмәгән. Бәлкем ни бардыр үзләрендә теге күрәмаллык мисың инде. Кемдер эштән талашып чыгып китә дә бит, но бит монда бар бит әле халык. Кешенең исән чакны кадерен белергә кирәк диләр. Нишләргә тиеш без исән чакны кадерен белер өчен? Исән чакта кешенең кадерен белеп булмый инде. Кеше бит инде ул ничек исән чакта кадерен. Әгәр дә сөйләсә барып, шунда үзләренең коллегалары белән, шу үзләренең дуслары белән җыелышып хәлен белсәләр, сүздәй тик очень приятно булды. Тик булмаса, менә мин операциядән кайттым. Теге иң беренче, понятно, семья каршылата, иң беренче әниләр туганнар килде.
Мына шуңа күрә минем андай бер хаисем китмәй инде. Мына мин эстрададан чыгып калыйм әле, ул мине дә искә алмаячаклар. Минем киләчәктә бөтен теләгем шул, мине Казан тиге Аллаһ Тәала күпме гомерне язгандыр инде. Мине главный шул музейга тәм куймасыннар. Мин аны музей дим инде, тиге кая безнең зур тиге шәхесләребез анда памятниклар куйганнар бит. Миңа андай памятник та кирәкми, рәсем дә кирәкми, бер дә кирәкми. Мине куйсыннар туган тиге балаларыма әйтеп калдырырмы киләчәктә инде. Тиге минем бар туган җирем, туган нигезем, минем бар әтиемнең, бабамның кабере һәм мин андый миңа андый музейлар кирәк. Мин андыйга не согласен. Аның өчен җавап бирергә кирәк. Шуңа күрә мин аны бер күргәч шаккаткан идем аны. Бер төшмәй нәрсә утаган. Тиге культура ягыннан бәлкем әйбәттер дә инде ул да, но минем өчен бик мәзәк булды, бик авыр булды. Хәзер кем ничек узыша бит, кемнең күпме акчасы җитә, анда тиге һәйкәлне шуңа куялар. Ну, дин буенча бит инде алай ярамый. Шуңа күрә бу минем фикерем генә. Кемнедер обижайтты микән, тиге бер күңелегезгә алмагыз, бу минем фикерем. Мин, мәсәлән, тиге андыйга согласен дим. Менә шулай бер ничек тә сораймыйча калый алмыйм, син бу туры еш җавап биргәнең булса да инде менә бу милли темага. Менә безнең Башкортстанда тагын инде менә Балтач районында Мишәр үзәге ачылган. Әле аны ишетмәдем. Безнең бит берничә районда ачылган иде, менә хәзер Мишәр үзәге ачылган. Әйтик инде теге максатлашкан рәвештә дигән шикелле инде Мишәр халкын аерым халык вәкиле, аерым халык, аерым милләт дип теркәргә телиләр. Бар мәсәлән дә башкортлар, бар татарлар, бар мишәрләр. Менә ничек карыйсың бу әйбергә? Тагын бер районда теркәлгән. Моңарчы 2 районда, берничә районда теркәлгән. Хәзер инде менә теге чын мишәрләр яши торган Башкортстанның Балтач районында да теркәлгән Мишәр үзәге. Беләсезме? Кеше кешезләнә башлагач, кешенең кеше калмагач. Ул ситкә ябыша башлый. Ул ситтән сүп эзли башлый. Үзенең гаиләсендә аның тынычлык юк, ул үзенең гаиләсе белән управлять итә башлый алмагач, уже управлять итәлми уже. Ул сит гаиләне сили башлый, сит гаиләгә ябыша. Сез аңлыйсызмы мин турыда нәрсә әйткәнне? Теге менә как будто башка безнең проблема юк. Проблема как будто бөтен милләттә, һәрбер милләттә үзенең проблемасы менә монда. Минем өчен ул мәсәкмесең инде ул, мин аны аңлап бетермим булай бер. Ну, сен типтәрне дә куйга алайса, аерым нация дип. Монда бүленеп бетик тә инде. Әле Астраханьдан да теге Ногай татарлары белән анда проблема бар икән, мин бит быел барырга тиешим, менә операциядән бара алмам. Кемгә кирәк? Нәрсәгә кирәк? Неужели кеше аны аңламый? Неужели безне, менә безнең милләтне менә бүлгәләргә телиләр? Сен без хәзер татар милләте белән башка милләте кушылсак, без бит көчле булабыз хәзер. Неужели аны беркем дә аңламый икән? Мин шуны бүгенге көндә дә менә просто аңламыйм. Понятно, спровоцировать. Понятно, что безне бүләләр. Но ул кемгәдер выгодно, урысчатны, кемгәдер җайлы бит, рәхәт бит. Ана сугышып ятсыннар шунда мәш килеп. Но ярар. Шуннан ой начар бит ул безгә генә. Анда мине бит инде сөйләделәр, баштан Мишәр вперед дип кычкырып бирде татарлар дип. Сезнең ни эшегез бар, мин ничек кычкырып җырлыйм. Сүздә юк, безнең бүлем Мишәрләр. Но милләт түгел. Без аны шуның аңлатасы килә. Менә бүгенге көндә дә Мишәрстаннан сәлам дип әйтәм, ул безнең телгә кергән, теге ул сүз бар. Сүз юк түгел, сүз бар. Аның бит тарихы бар. Мишәрләр ул Мишерский татар, ул бит инде аны бит инде доказано эвер, аны бит инде безнең теге ученыйлар аны теге уже доказательләр, что без теге сакчылар, без сугышчылар. Менә Жин шуктан бар кылып, шүп-шар җыеп, шуның үзләренә кайф микәнсең инде ул, шуның үзләренә рәхәт микәнсең инде ул. Мин менә кешенең шушы әйберне аңламыйм. Аннары беләсезме нәрсәдә тормышта аңламыйм. Менә белә бит инде шул дөрес түгел икән, әйме. Менә шушы ялганлык белән бара.
неужели менә үзләренә рәхәт микән? Менә шушы ялган ни белән, юл белән бару, неужели рәхәт микән? Менә шуны аңламыйм. Теге Башкортстан проблемасы да булды бит инде. Но җәмәгать без бит ни генә дисәгез дә без туганнар. Ни генә дисәгез дә без күршеләр. Әйдәгез бер-беребезгә мәшә пычрак бәреп, жүләрләнеп ятыйк инде. Монда кем нәрсә дә кем нәрсә. Котыртучылар инде тигеннән безгә карап тигән теге ике эткә берсе якырталар да ике сугышалар. И кемдер килеп карап утыра инде теге. Бар бит шундай теге когда двое дерутся, третий побеждает. Без менә шушыны аңламыйбыз. Мин теге ачсыннар инде, ну, теләкләре бар икән, ачсыннар, аларның үзләренә шулай рәхәт икән, үзләре шулай телиләр икән, нәрсә дисең инде. Просто мәзәк бит инде теге. Ярар. Менә бу теге шундай бер фикер бар бит инде, тамчы тама таш тишә дип менә озак вакытлар шушыны әйберне пропагандалагач, мишәр халкының бер өлеше шушылай дип без аерым милләт дип китү куркынычы юк буны. Бәлки шуңа өметләнәләр дә. Һәм шулай татар кешеләргә мөмкин. Ну, киләчәктә татарлар әзрәк үзләренең телләрен тыйрлар, үртәмәсләр, мишәрләр дип, мишәр башын тишәр дип, килки балык түгел, мишәр кеше түгел дип үртәмәсләр. Безнең акценттан килмәсләр. Ул тоже бер урок булып калсын. Безне бит тоже теге ничек дип әйтим, без бит беләбез, без бит народта укганда татарлы укыдык. Монда киләсендә безнең мишәр диләр. Менә барыбызга да урок булсын. Урок булсын, чтобы без киләчәктә бер-беребезне шаярып, менә шундый шаяр, менә шул яктан шаяру булмасын. Менә үзебез шаярабыз, һәм үзебез шушы нигә нитәбез. Менә мин дә бит пси белән шаярдым, һәм бер шаярудан бөтен Россиягә таралып, теге менә бер шаяру. Димәк, миңа үземнең телне, значит, миңа надо уйларга кирәк, кая шаяра белергә, кая юк. Шуңа күрә бөтен әйбер үзебездән киләчәктә нәрсә генә дисәләр дә без авызларын жабырга тиеш. Без менә мишәр диләр икән, мин мишәр. Но мин татар. Ну, ул безнең эштә бар ул кызык, мәзәклек бар ул. Аннары теге читтән килгәч барыбер акцент булу аркасында менә шушы әйбер бар. Менә димәк, пускай безнең өчен бер дәрес булып калсын. Мин шойгына, менә теге әле элек битендә мин кызыл белән йөридем, теге мишәрләр вперед, аннары барыбер нәрсә генә дисәң дә, җәмәгать моны бит инде. Оказывается, кызык та, аннары менә мондый проблемалар туа башлагач, бер далай кичерәсе килми, уже концертта әйтәбез, җәмәгать Мишәрстаннан сәлам, теге и татарлар җырын әле бәхетемә ул татарлар җырын яздым, быел татарлар җырын җырлар алдыннан мин әйтәм инде, мине ничек кенә гаепләсәләр дә, нинди генә сүзләр әйтсәләр дә, без татар булып калабыз, һәм без бирешергә тиеш түгел дип. Шулай. Яшәгән сайын теге вик учись, вик живи, все равно дураком помрешь диләр бит. Безнең өчен бер дәрес булсын. Менә шын мишәр төбәкләрендә яшәүчеләрнең бер кайчан да үзләрен Пенза, Түбән Новгород, Мәскәүдә бер кайчан да үзләрен Рязаньда әйткәннәр юк, аерганнар юк. Менә без аерабыз. Аерыл Башкортстан. Бездән, юк, Башкортстаннан бармый. Башкортстаннан гына түгел җәмәгать, бездән бара. Бездән менә хәзер любой менә шунда утырсын, аннарга мишәр диләр. Бездән килә ул әйбер. Без шуның аркасында кемдер электрик ала да шушыны бүлә дә куя милләткә. Шул гына ул. Аны бер әйбер дә юк. Но аны бит инде бөтенесе белә, что без бер милләт икән. Сүздә юк, мин хәзер туйм әле Арчада, мин Арчаша яшәм, туйм әле Нуратта шуңа күрә. Белмим, минем өчен бу җүләрлектер дип уйлыйм. Җүләрликмесең, эше юклыкмысың, или татар милләтен бетерергәмесең, татар милләтен безнең милләткә теге Иван Грозный килгәч тә бит инде беренче читекләрне бездә күргән, канализация бездә булган татар милләте бит ул. Безнең милләт, татар милләте, ул бит акыллы милләт. Аның менталитеты аерыла, хит нәрсә дисәгез. Аның аерыла, ул менә уңганлык белән дә аерыла, ул акыл ягыннан да аерыла, ул нык теге. Шуңа күрә безнең тирә-юньдә дошманнар бик күп. Даже республиканың ичендә дә дошманнар күп, безне сугыштырып, даулаштырып ятыр. Мен бит инде Рәмис сиңа тибакта үзеңә дә әйткәнем, нигә
сіз шундай сұрау бересіз һәм теге Ульяновскийдан келіп бетелін ете башлаған еді. Менә аны бөтенләй дөньяга чыгарып, менә үзебез шушыны чыгарды һәм үзебезне тотындылар. Ул үзен баштан нишәр дип әйтә, аннары татар дип әйтә, беләсезме? Ярар, мин анарга үпкәләмәдем, но минем өчен ул бер дәрес булып калды. Димәк, миңа кирәк түгел алай теге шутка гына әйтергә кирәк инде. Артык теге политика ясарга кирәк түгел дип әйтәсе килә. Без анака политика ясадык. Беләсезме? Элек ул шаяру иде, хәзер ул политик. Аны Мишалкай бабай теге шаяра гына, мишәр татарларны каймагы дип. Бәлкем ул анарга беркем дә үпкәләмәйде. Хәзер теге шушы шаяру менән нәрсәгә җиткерде. Менә гасырлар буенча нәрсәгә җиткерде ул әйбер. Так что дус булыйк, тату булыйк. Бүленгәләп, җүләрләнеп йөрмик. Безгә булай да нинди генә милләтне алма. Татар милләтеме, башкорт милләтеме, марилармы, чуашлармы, барыбызга да авыр бүгенге көндә. Барыбызга да авыр, беребезнең дә бүгенге көндә телебез юк. Әгәр дә үзебез саклап калмасак, бүгенге көндә безнең дәресләр дә юк. Ничектер әле алайда Аллага шөкер безнең президентыбыз моторын әйттереп төрле теге программалар куя, программалар белән алып бара. Әлхәмдүлилләһ шөкер ул яктан әйбәт теге шатландыра менә бүгенге ни булды. Но алайда менә без хәзер аңладык. Куркынычлык бездә күп, проблемалар күп. Һәм шуңа карап без бирешергә тиеш түгел. Мин бит әле әйттем, менә нас бит мой крепче станет. Без хәзер менә безне хәзер тирә-юньнән кыйнаган саен без хәзер нык булырга тиеш хәзер. Һәм суд турында сорыйсы килгән иде. Ул гри белән нинди стадияда ул хәзер һәм минем бит менә әле бая да әйттем. Минем ради Ульяшин белән минем анарга үпкәм юк. Мин бит хатын кыз үлеп керә бирә. Мин просто огорчился. Чөнки без икәү дус булып, бер-беребезгә кунакка йөреп, теге гаилә дуслар буларак, миңа беләсең нәрсә генә бит. Башкортстанга да кертмәү түгел. Ярар, аны керттеләр инде ул, аны гомер кертмәү теге үзләренең димәк ограничениялары бар инде дә коронавирус аркасында, фәлән аркасында мин аны белеп бетермим. Керттеләр, моңа кадәр керткәннәр теге үзләребез просто минем шәхсилегемне оскорбляет. Личностно оскорбляет. Бөтен Инстаграмда. Менә шушы гына мин әзәргә огорчился. Мин бер артист белән дә алай пиар ясаганым юк. Беркем белән дә талашканым юк. Минем әле истә Рифат Зарипов белән бер вакытны кафега кереп утырдык ресторанга. Менә бер-беребезгә төрткәләп иде теге подкалывать итеп, шаяра мана шунга килдек, сүт талашып китмәдек. Ну, авырсыздар әйтеп бер-беребезгә. Хәзер мин моны кайттым да уйлап ятам. Карагыз мен әйтәм. Менә жуктан без просто тоттык та менә шаяра башлаган идек. Ул минем аңламый уже, минем анардан истем буласы килә, шаяра ул минем. Менә шулай китте дә, икенче көнне тоттым да телефон алып, Рифат мен әйтәм. Кичәмәтәм әзрәк мен дә перебарчыл ахыры гафу итмәм. Чөнки мин яратмыйм, когда мин теге кемнедер оскорбляйтем. Мин үземдә яратмыйм, һәм үземдә яратмыйм. Әгәр мин дөрес түгел икән, мин тотам да гафу итәм. Зато хәзер общаться итәбез. Мин чын ират булып калдым. Теге без анардан пиар да оештырмадык, нәрсә дә оештырмадык. Монда бит әле теге человеческий качество бар. Әгәр дә ул Радик элек теге Салават абый белән бәлкем аларның теге талашулары сөйләшеп уйланылгандыр, Гүзәл белән дә, Гүзәлия белән дә. Безнең бит ул сөйләшеп уйланган пиар ход түгел. Бу минем өчен пиар ход түгел. Бу минем нәселемне, минем милләтемне оскорбляйткән кебек булды. Мин бит Татарстан баласы. Мин Татарстан җырчысы. Шуңа күрә чужой монастырь не ходит дип килсен, куйсын, анарга беркем дә сүз әйтми. Мен бит аның концерттан нишек бергәннәрен, теге ничек җырлаганнарын, нинди состояниедә мин аны теге дуракланып анардан килеп җирмәдем, потому что миңа кирәк тә, миңа инде видеолар җибәрәләр фәлән теге, миңа кирәк түгел. Минем анарда эшем юк. Ничек җырлый ул, нинди сүзләр әйтә, сүгенәме, сүгенмиме анда, нинди минем анарда эшем юк. Ничек анарга рәхәт, ничек анарга комфорт, ул шулай чыгыш ясасын, ул аның иҗаты, ул аның дөньясы.
Біздің юрист адвокатлар енді судқа берділер, аны енді көптеннен берген нәре, просто ол бетінде ұзақ уақыт ала, уголовныйға, чтобы мені взятка алған, егер де шын ирад болып, өзін хөрмәт ете екен, коллегаларын хөрмәт ете екен, кім болуына қарамастан да, ол советник мол, биік жыршы мол, кімгіне болудан қарамастан да, шын ерлерше қолын беріп ғафутіне екен, сөздей менің аным білен дұшманашыға есебім yok, кәм ғафутіне екен өзінің совестінде. Аның өз жолы, менің өз жолым. Мен аның тұрда бәрі силемеймін де, нетмеймін де, менге керек те түгел. Мен өзімнің сөзіне айттым, hän өзі қарасын. Шулайрақ. Ненде стадия соң текшіру? Мәселе? Мына бұл текшіру судқа берген. Бұл судқа сіз аңа нешектер возмещение морального ущерба деп бердіңіз ме? Или жинаяк ша қозғатуны сұрап яздыңыз ма? Жинаяк іші де ялғышмасам анда біз бітінке суд бізді қабірдісі мекеге судқа бердік. Меңа келген менің ущербларына көпларға. Әгер де мейек ақша төлесе, меңа ол ақша керек ме? Мен ана шул мейекенің балалар ертіне беріп қалдырам ол ақшаны меңа бір тиын да керек дейді. РДК-ны бердіңіз? Дайы. Неше сумма? Білмеймін мен де, есімде жүрген қадыр. Ана шул адвокаттар заниматься. Мен бет анда барып бергенім жоқ. Пускай заниматься етсіңдер, әр кішінің өз іші, мен анда профессионал түгіл. Мен алай талашып пиар істерге яратмын. Мен биыл униал міне сәхнеге униал өбелей. Мен өзімнің қызықларым білен, өзімнің фантазиям білен, өзімнің жүлерлігім білен, өзімнің мотор жырларым білен, хит жырларым білен пиар істерге яратам. Бұлай талашып, кімгедір үш тұтып, дінде бет ішкіннен артық дұшман болырға ярамай. И абиды сатларға ярамай. Шуңа көре менің тамырқаттым, менің анарға бірін деп көмек. Сіз онда нәрсе талап етесіз? Кімді? Возмещение морального ущерба? Сумма? Білмеймін нәрсе, әлі көремам да мен. Мен оқымам да, мен операция вақыт елеккені. Қызықта түгіл? Менің қызықтың нәрсе кенді менің. Менің ішім көп, екі малай менің ғайлы ана біріншісі оқырға кірі, әлі алай, әлі болай, әлі міне екі күн ішінде екі клип түсірдік. Менің, әгер сөйлесесілер келсе, телефон бар, адрес жазылған, проблема жоқ. Мен әр уақытта да, но балаша кебек, нендедер нәрседер нетеп, ол менің стиль түгіл. Мында бит әлі жыршыдан қала, мен бит әлі иратлық та бар. Шуңа көре, әгер анарға қызық екен, шулай еттіріп, пиар алып беруге, проблема жоқ. Нешік сөйлесе келе, нешік оскорблетасы келе, нәрселер қоясы келе, келсін, өзіне әгер комфортно болса. Жауап бересі болады. Жауапына бит әр уақытта да бересі болады. Нешіккені болса да. Сіз жауап талап еткенсіз болып шыға бетін. Мен жауап талап еттім, оларға қызық екен, қызық тапсын. Менің аның білен дұшманлашып деймін. Мына Биіктаудағы концертында ол шулай деп айтқан, мені Татарстан көтерді. Татарстан, менің үйім Татарстанда деп. Ол дұрыстен де шулай ма? Татарстан көтерді ма? Татарстанда көтерілді ма? Башқұртстанның бүтін жыршыларын Татарстан көтерді. Айтыңыз, любой артистін, любой шагирін айтыңыз. Бұл именно теге, шуай бұл шығайын. Мына бүгінгі кенде. Хамалар бітінісі мұнда еш. Әнвер Нұрғалиевтан қалы. Әнвер Нұрғалиевтан мұнда келіп көтерілді. Ол неше ел көтерілмеді Башқұртстанда. Салауат абайлар, Айдар абайлар, Мәркім Ханепалар, Хамден апалар, алар барсадан. Олар бит татарлар. Айдар абай. Татар бит. Кім бар анда? Ну, Башқұртстан татарлары деп айтегенде тогда. Башқұртстан татарлары кәм шоқылығын керей, но... Башқұрт бет, Башқұрт дегенде. Yok. Olay aytübü üzü biledir indi. Degендік деп айтам. Алай үзім біле екен, үзі шой деп айтқан екен, бұл біздің Татарстанға хөрмет. Шуңа көре
Теге Радик Бител ул исемдә барыс медиага килгән, коридорга басып тора, бер диск сынап килгән иде. Көтеп торалар инде Радик Ивановичны, инде продюсерны инде анда кирегә. Әле ул танылган түгел ул вакытта. Без инде грәтә концертлар куеп җырлый идек. Шуңа күрә теге монда килгәч тә без аны матур каршы алдык. Шуңа күрә ничек ансы үзенең ихтиярында инде. Ничек дип әйтә. Мин кем нәрсә әйтсә дә исем китми. Шуңа күрә главный минем иҗатым матур барсын, тугры барсын, һәм иң мөһиме тормышта туры яшәргә кирәк. Туры, менә алдамыйча туры, честно яшәргә кирәк. Чөнки минем ике улым бар, аларга теге миннән соң әйтмәсеннәр, синең әтиң шундый иде. Бүгенге көндә күкрәгемне булга горурланып, күкрәк сугып әйтәләм, что минем теге халык алдында фальш юк, андый нәрсә юк. Кем ничек пиар итә, үзләренә карый. Әле Әминә ханым белән сөйләшеп алдык. Министр культуры Башкортстан бик гади ханым булып чыкты, бик зур рәхмәт. Шулай аңлаштык. Теге Аллага шөкер. Теге мин инде чиктер әзрәк башкачарак көткән идем инде сөйләшүне, бик матур, бик культурно, бик гади булды. Бик зур рәхмәт. Теге Фирдус теге төрле вакытлар була, шишәбез сорауны, вопрос юк дип, шулай итеп матурна сөйләштек. Сезнең үзегезне гаепләп калдырганнар иде бит инде теге миякәдәге. Ул турыда без инде сүз күз калмадык. Монда беләсезме, теге анарга төпченмәдек хәзер. Була инде теге хәзер бит инде кемнедер гаепләп калдырып, хәзер гомер буе дошман булып яшәп булмый бит инде. Буладыр инде, алай да, булай да. Но теге иң мөһиме бит уртак тел табу. Шулай бит. Теге кешегә нәрсә дә әйтергә була, нидә кылынырга була, нинди дә аркылы кешергә була. Тик барыбер ахыры хәерле булсын. Иң мөһиме шул. Миңа җитсәне. Булай, Аллага шөкер, ноябрьдән инде кергә исәп бар Башкортстанга. Бөтен теге үзебезнең бит әле сентябрь-октябрь концертлар бар дигәндәй. Шуңа күрә инде маршрут листлары бармы? Маршрутный листларын да бирәбез диделәр. Бар нәрсәне дә әйтәбез. Бөтен бер тәртиптә инде Алла теләсә инде. Кайда булачак сонда беренче концерт менә? Әгәр дә инде исән сау булсак, беренче концертны куясы килә Киргиз Миякәдә. Минем хыял бар инде, я Киргиз Миякәнең площадында бушка концертны шундай рәхмәт йөзеннән. Булмаса инде концерт формасында инде. Чөнки минем концертны күрәлмәгән тамашачы әлегә анда. Минем анда яраткан әбиләрем бар. Миңа кыйматлар алып киләләр алар, шушы кыйматны да ашый алмадык. Алар белән утырып концерт алдына киләләр алар бер сәгать, мин чәй куям, кышатланышып, алар пешергән ризыкны, пишмакларны, кыйматларны ашап, шулай итеп күршәсе килә. Теге менә шушы Башкортстанда чыккан проблемалар популярлык китердеме соң? Тыелган җимеш бит инде менә татлы була, барыбер ничектер популярлыкны арттырдымы? Беләсезме, миңа популярлык шуга менә популярлык китердеме дип куям белим инде, әле бит анда чыкмадым. Булай популярлык китергәне бит инде аның халык мине бирмәде бит инде. Булай да аны инде Инстаграмны битләреннән дә белеп була. Һәм популярлыкта китергәндер инде. Иң мөһиме мин үзем булып калдым. Мин кемгәдер ялагай булып калмадым. Һәм сүземдә тордым. Ничектер? Шулай. Һәм Фирдус булып калдым мин. Бер әйбер тагын сорыйсы бит килгән иде. Менә без авторда еш әйтәбез инде, менә безнең эстрада җырчылары бу теге ниндидер гаепләү дә түгел, барыбер чынлыкта шулай бик азы гына үз фикерен әйтә. Җәмгыятьтә барган ниндидер проблемаларга карата, милли проблемаларга карата менә аларның теге бик азларының берсе син бу нәрсә белән бәйле, ни өчен
Қорқума бұл, әлі шондай міндетті гараққа шума не себеп шулай? Әлі жаршыдан аны күту дұрыс түгіл ма ондай? Міне, бәлкім жаршыдан ондай бір күту дұрыс та түгілдір. Біз бет ижат етерге тиіш. Бізді политика кетіріп қоялар да, һәм сүзде жаршы кішінің аның yolun ябырға 5 минут. Һәм өзімізді шунардан сырады айтайбыз. Bir қарасаң. Теге, меңа көп язалар енді. Теге, әйді, бұл проблеманы шешігелі деп. Нәрсеге қысалайым, аның тиішілі кішілері бар. Біздің президентіміз бар, аның қызметкерлері бар, аның районның главасы бар. Пускай олар шешсінлер, мен нәрсе деп айтайын. Теге, ол проблемаларын шеше башасаң енді көп. Біздің ауылда бүгінгі күнде де асфальт кірмеген. Неше кендік, ақырып жылайтын. Ярар, ақшаны жедік та, таштар салдық. Хотя біздің ауыл шәкерге кірген. Андай проблемалар көп енді, аны қабытын шығыра башасаң. Мен, деге, менің мына бұл случайлардан сан, теге, бұл, мына тегіншікті бетті, мына бұл случайлар менің үшін бек ебет болды. Бек ебет болды, мына мен кімнің кім екенін білдім. Сөздегі бітініс білен сәлем, елмаям, только өзім үшін мен нәтиже жасадым. Келешекте абынмас үшін. Кім білен разведка барға болды? Есие білен. Бары тек, мына, біз екеугіне қалдыға қарайын. Шуңа көре, әр бір кішінің өз юлы, өз ижаты, жырласынлар, бейсінлер, дұрысын еткенде, может, мен шундай болғанға гел Аллах тәлі беріп тұрар. Күрдістағын бір егістірімінде бүтілей бұл темаға қағылышылы болмаған. Қазір көп жыршылар шүғілі шілтер маркетинг білән. Яры шүғілі. Біздер шүғілі, енел білән, қатынанда заниматься етен. Ғайыпли халық. Ник. Зато, что біз ғайлек ақша шейбіз. Менің қатын мәселен, Явагу білән заниматься ете, енел нелерін ете. Ярар, үсің бетіне сату алу үші бар бетіне, сәуде үші бар. Нәрсе болғансың үші ма? Неше халық ғайыпли екен? Білмеймін де, менің әне кебік туғыз үгіз асарап көрасыңдар тағда. Аның әлі рәхат дейсің. Әлі мен әбейін қайтамын орнатқа. Тағын бір ярты машина бұдай көтіп бар. Бүйінгі кенде бет мал асарға бек ауыр. Әгер де өзіңнің нешіктер тегі ізденмесең, тапмасаң жәмәгәт бек ауыр. Пішәні керек, бұдайы керек, ансы керек. Үгіз тұруда сөзде тауық күн асырып қарақады. Міне тауық, міне базардан алып, ашатып, асырап, үсіріп қарал. Ол сенің мінәмінен шақаулайып. Әрітірлік тұрында сөздейіп. Яры әлі вақытында біз әнікеш білән трактор алып қалдық. Анда тегі пішен шабаны тұрғаны да бар, жиған тұрғаны да бар. Шоның білән қырға шығып, ансам-ансам қазір бейт қырларға шығып, иркенде сен пішен шабалмайсың. Көп қырларға сенікі түгіл. Қазір көп буалар сенікі түгіл, елғалар сенікі түгіл. Өздәштіріп тегі документ жасап қоялар да, мында балықтықтарға ярамай, мында ұттарға ярамай, мында пішен шабырға ярамай, мында ұшақ жағырға ярамай, мында жалайттырға ярамай. Теге қазір шындай замана кетті бетінде. Шоңа көре бек ауыр. Теге яшьләрдән қазір, яшьләрдән сәшәсін. Теге кім неше қазір бұлдырайынды, кім үй сала, кім тақта сата, кім енел сата, кім нәрсе сата, кім продукты. Кім ұрлай дейгіз? Кім ұрлай? Ұрлау бетінде ол тоже бір зор талант. Міне мәселе, мен ұрлай білмеймін. Әгер де мен бүгінгі күнде мен бетті директор районы дом культуры ішләйін кіші, мен әр бір тиініне қалтырап тұрайым. Бұл что онда, аның үшін бет жауап бере керек. Мен ұрлаша білмеймін. Шоңа көре, бәлкім, мені іштенде шоңа көре шыққан ондар енді. Шоңа көре, білмеймін енді. Қазір ұрлаушылды дегеннен бетінде, қазір бітіне бір тендер аша, бітіне бір расчет аша, не аша тегесі, қазір бітіне бір кістілер, қатты біз артистар билет сата алмайбыз, бары тек кассиру, кассару, анда ақшасы көшеді, концертіңі көйгашқана, өздерінің пранысын алғаш, сенің расчетный счетыңа жібері, аны налоговый көре, аны фәлен көре, аны мәлен көре, шоны көре енді. Все нормально, зато менің жаным тыныш. Тағындай бет, теге тыныш жатлайсың.
Mine şu hazır bütün jirde hujalar dip aytasın bedendeymi? Mine her bütün jirde to hujalar dip. Mine avul jirindagi tüp problema hazır şumu mine şu gadilsizlik benim anlamımca. Şu gadilsizlik turunda mine bizning jirli Firdus ham biz jirli ilsiya. No ayta deb aytganda. Nechik gadilsizlik olmadı? Mine avul mine xalqning eng bosh problem ol gadilsizlik hozirgi vaqtda. Mine suya şu jirlari bilan bitindi mine gadilsiz avulda problemalar mine şu problemalar turunda. Mine şulardan da bizning jirchilardan xalq kuta kibek. Şu haqda aytuvni deb aytuvmen men. Xalqda aytuvni. Mine sen aytasan deb mine şu bütün jirda xo'jalari deb. Xalq şu birini de kuta deb aytuvmen. Artistlar aytuvin kuta. No aytuv deb Xalituvin tugul, xalituvin belgili bütün kishilardan kuta. Mine aytuvni kuta. Biz endi o'zimiz shakar o'ylanamiz endi u narsalar qo'yar aytabizda endi bunda to'g'risini aytsak qadar anlari tag'in saknaga ketmaslar shunga ko'ra nechakgina sizga motorlarni yumshoqqina aytaymisan endi tegi ovul uchun gadilsizlik Olga влиять midir endi o bilmeyim. Nasıl влиять etsin? Yok, mine eligine o'zing aytding shuni. Baliq tutun desang, ko'l kishiniki, tegisin ishim jir olayım deb ishlayim deb aytsang, anda jigir kimniki? Biz şu zamanaga demek buynarga tegish. Nasıl deb aytaylik? Xalq shuni tege aytib, yorib aytib beruvchilarniki deb aytayman. No, bizning bit bugungi kunda u bit bitane jurnalist Artistsin prичем. Просто artistning bugungi kunda Instagram'ında подписчиклар ko'p, aning ha jurnalistga qaraganda kishi ko'proq. Дұрысын aytganda, shunga ko'ra bizga chiqalar. No biz bit politik deb o'ylamaga. Men ana yarar, men chiqarman. No bit mening bit тоже yashisi var. Elek baribir tege elek teginlik deb aytmaydi. Bana shitdan tish ayrim jurnalistlar var edi. Şol İskender Siraji da qo'yib chiqarmay axir endi. Elegal o'yinchilar shag'ib olay axir endi, evet. Chiqdir. Hozir onsa da yo'q. Tege her bir bugungi kunda jurnalistlar tege тоже o'zing qo'yib taqadi. Aning nu alarında anlayayım. Demek no вид tege qo'yandir qo'yib tavib, qo'yandir narsa kadar arqılık çıktı. Тоже bo'lmaydir endi ulda. No xalqda eleki gel şul televideniyega emeti var ebitinaning bir televideniye kelib chiqaraydi. Sırası ansı bulayı, jurnalistine kitayı, hazır artistine kitayı. No, artist o politik değil. Bana bizden şu politika kısılası kelmeyi, büyük ağır bizge. Bilesmi o, bana tege Mariyil'da ormanlar yana, mina yazarlar, edegiz, ne kıtkar güzeli, anda falan fesmeten. Hazır bana minanı yazıp çıksam, küterip çıksam. Beni hazır Mariyil'ga kırpmaske mujtlar. Sinirge tıklasın sen hele bizden diye gelip. Şu an göre tege bir-iki tapkır şuraya başka biri olalar da indi bana. Anar oylaysan, no yarar meni xalq o'zi ko'tarib chiqib netsa bitelim bunda. Tege anlar axırdan bir o'zing qolasın tege nechik deb aytayim. Shunga ko'ra Sergey Zverov ko'tarib chiqdi, Baykal ko'li. Anda boshini alakdir, shulay da Baykal ko'lini saqlovni o'z tug'an yog'in ko'tarib chiqdi. Mo'shakda da bit ol bilasizmi tege bilmeydim, ben aytolmayman. Bugungi kunda anari bugungi kunda glavalarga da var. Mana hokimiyat boshliqlariga var. Mana rayonda begirakda. Problemalar bik ko'p. Anda bik problemalar. Hali Allohga shukr. Mana narsaga desalar da men bor mana shitlar bilan solishtiram. Bizning hali respublika narsaga desagizda bik motor. Men aytolmayman, что bizda shunday zo'r globalniy tege so'rovlar bor deydi. Globalniy shunday tege vопроslar bor. Motor yashaymiz bitindi demaga. Tege nigina desagizda tege любой rayonga kir, Allohga shukr yo'llari da bor. Xalq ungan men tege bizda ko'rmayman globalniy so'rovlarni, vопросларni. Bor endi u tege so'zda yo'q. No, ana xatni tugul. Narsaga desagizda. Shunga ko'ra biz motor yashaganga ko'ra shitni qaraymiz-da. Qo'yar vaqtda shit deganlarni qo'yamiz-da, ular bizga elaga. Elimiz tinch bo'lsa endi narsa deysa, mana suvlar bo'ldi.
Янгындар бик күп булды. Аллам сакласын. Главное, менә шуны телим идем, безнең Татарстаныбызда бер үк шундый хәлләр булмасын. Су басулар, янгыннар, тетрәүләр, сугышлар булмасын, ана Афганда нәрсә, анда мәшкил яталар әйме. Җәмәгать. Алар белән чагыштырсаң, без бит инде Аджери 570 дигән сүз бит инде. Без бик матур яшибез бит инде. Теге уңган кешегә эшләргә дә була, эш чөп диләр кеш бар. Бик күп бүгенге көндә яшьләр эшләми. Яшьләр хәзер теге Финика, Фриндексларга утырып, җиңел акча эшләмәкче булалар. Теге үзебездә кайр вакытта шунда кызык авыз пыша бит әле дигәндәй, теге җиңел ысулларны һәр вакытта җиңел ысул эзлибез. Бердә әнисенә кайтып, берсе бер теге бәрәңге уташырга булышмый, потому что авыр. Еле тыныч булсам.